Исәммесез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Улыгызга һәм кешегезгә хәерле имин ял кичләре телим. Студияда сезнең белән мин Илмира Әхмәтҗанова булырмын. Узган атна вакыйгаларга бай булды. Атна вакыйгаларының бүгенге чыгарылышында. Саба һәм Пләши командалары хоккей уйнады. Җиңү кем файдасына төгәлләнде? Хисап сайлау җыелышында да аланнар беренче. Халык җыеннарында нинди проблемалар хәл ителә? Хуҗалыкларда хисап сайлау җыелышлары үткәрү матур традициягә керде. Аның беренчесе быел алан хуҗалыгында узды. Җыелышта хезмәт алдынгылары бүләкләнде, эшләнгән эшкә хисап ясалды. Бу турда алдагы минутларда тулырак. Узган шимбәдә Алан ширкәтендә хисап җыелышы узды. Анда хезмәт алдынгылар муниципаль район башлыгы кулыннан рәхмәт хаты алды. Хуҗалык җитәкчесе тарафыннан намуслы хезмәтләре өчен алдынгыларга кызыксындыру премиялары тапшырылды. Алдынгыларны, хезмәт ветераннарын тәбрикләү тантанасы авыл үзешчәннәре тарафыннан әзерләнгән зур концерт белән үрелеп барды. Алан ширкәтенең уңышлары һәркемнең күз алдында. Алар узган җәйдә бөртекләрнең һәр гектарыннан 31 центнер уңыш алып, районда беренчелекне яулады. Сөт сату, ит продукциясын җитештерүдә дә хуҗалык алдынгы урында. 2015 елны без яхшы гына тәмамладык. Беренчедән ит, сөт продукцияләре, икмәк алу буенча менә 31дә 1 центнер уңыш яулап алдык без. 2377 гектар җирдән. Onlar 3901 tonna süt yetiştirdik. Şuayık 34 bin sentnerga yakın süt satıldık. 2015 yıl bizim хуҗалык için naşar yıl bulmadı. Onun türlü vakitler buldu indi. Құрылық бетінде 60 günden artık yağmur yağmadı. Korkutkan idi. Biz indi barı şoğa karamastan şunday oңыш җыеп алдык. Узган ел ширкәт басуларыннан җыеп алынган тулаем ашлыкның күләме 7387 тоннаны тәшкил итә. 2015 елда хуҗалыкта 158 миллион сумнан артык авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерелгән. Бу алдагы ел белән чагыштырганда күпкә артык. Ширкәтнең баш агрономы әйтүенчә, яхшы уңыш алуның сере җир белән дөрес итеп эшләүдән тора. Алан хуҗалыгы соңгы елларда күтәреш кичерә дип әйтим мин. Бертекле культуралардан безнең күбрәк Бұлай білән отпа игілі. Соңғы 2 елда шағыштырмаша яқшы, узган ел бетінде 15 ел құрылық елі болса да, шағыштырмаша яқшы оңыш алдық. 31 центнер бір гектардан оңыш. Бұл енді біздің ішен орман гүлсі туфрағы үшін бек яқшы оңыш. Узган елда біздің нашар түгілі 32 ярым башты оңыш алынған еді. Азық культураларынан орташа 31 центнер азық білімлігі оңыш алынды. Көп елік өләнлер ел сайын көп шешіп барабыз қадар 300 гектардан кеметкен узган жылда 300 гектар шешіп, соңғы қадар суқалады қойында 4 елдан арттырмасқа таршабыз. Ондан соңына стимулятор ростылар енді япырақтан тұқландыру, ондан соң микрошамалар көп қолдандық. Узган ел мәселен 6 миллионнан артық шундай препаратлар кулландык гербицидтер белән бергә. Бу шуңа күрә теге җирне иткереп, аларга техник чараларны иткереп шәйен күрә. Шундый уңыш алынды дип әйтәсем килә. Ирешкән уңышларны, табышларны хуҗалык хезмәтчәннәре белән уртага салып сөйләшү бүгенге заман өчен мөһим мәсьәлә дип белдерде җыелышта катнашкан муниципаль район башлыгы. Менә бу инде тоже үзенә күрә бер күрсәткеч. Әгәр дә хуҗалык әйбәтләп сала икән, үзендә хуҗалыкка барган бөтен эшләрне монда бюджетта бар, күп акча кергән, кайдан кергән, монда бар. Аның доходы, расходы
қойда кеткен, көмбе кеткен барысы да біле, кеткен ақшаларына. Сенге қазір сондай уақыт, сондай заман, барысын да ойлап, барысын да сонап, ішлер керек. Районыбызның һәр хуҗалыгында шушындый хисап саклау җыелышлары узачак. Җыелышларда авыл хуҗалыгы тармагында ирешкән уңышлар, киләчәккә куелган планнар хакында сүз бары дип көтелә. 2 атна дәвам иткән халык җыеннарының соңгысы Теләче авылында узды. 17 төрле милләт вәкиле яшәгән җирлек үзенең уңай эш алымнары белән куандыра. Авыл җыеныннан без әзерләгән материал. 2 атнага сузылган халык җыеннарының соңгысы Теләче авылында узды. Теләче авыл җирлегендә бүген 4139 кеше яши. 17 милләт вәкиле теркәлгән. Җирлеккә Теләче, Екатериновка, Ачы авыллары да керә. Теләче авылы мәдәният йортында узган җыенда җирлек башлыгы Илнур Хамидуллин эшләнгән эшләргә тулы анализ ясады. На ремонт и строительство дорог и тротуаров 28 миллионов 500 тысяч рублей. По программе Дорожного фонда построены тротуары по улице Советская, Гоголя, Кирова, частично заасфальтированы улицы Овражная и Татарстан. По программе газификации ООО «Газпром Трансгаз Казань» было газифицировано 2 новые улицы Тахира Якупова и Сулеймана Юсупова на сумму 6 миллионов рублей. Затраты на строительство 2 спортивных площадок в село Тюлящи и деревня Комаровка составили 3 миллиона 100 тысяч рублей. Проведен капитальный ремонт многоквартирного жилого дома номер 3 по улице Кооперативная 1 на сумму 1 миллион 224 тысячи 400 рублей. На строительство многоквартирного арендного жилого дома затрачено 21 миллион рублей. На строительство сквер по улице Школьная, село Тюлячи затрачено 5 миллионов 500 тысяч рублей. Проведен капитальный ремонт здания госведобъединения на сумму 1 миллион рублей. За счет средств населения проведена работа по благоустройству набережной речки Тюлячки, ремонт моста по улице Кирова, установлена новая водонапорная башня по улице Молодежная, проведен ремонт водонапорных сетей на сумму 2 миллиона 539 тысячи 400 рублей. Узган ел белән чагыштырганда Теләче җирлегендә шәхси хуҗалыкларда сыерлар саны артуы күзәтелә. Республика программасы нигезендә сыер тотучыларга субсидия формасында 3000, кәҗә асраучыларга 1000 акча бирелде. Теләче җирлеге буенча әлеге акчаларны 100 га якын кеше алган. Халык җыенында транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Динар Сафин да катнашты. Теләчеләрнең алга куйган максатлары бар. Шуңа нигезләнеп үз эшләрен башкара. Теләче районында тагын 13 авылны юллый итәсе бар. 3 ел эчендә барлык авылларда вак-таш түшәлгән юллы булыр дип шандрасы килә диде ул. Такой трехлетний план уложится. Потому что если все будет хорошо, в течение 3 лет мы соединим все дороги, все населенные пункты, значит, района дорогами с твердым покрытием. Для того, чтобы жители могли, независимо от условий, в прошлом году объем ассигнования, если взять суммарно, значит, все наши программы, составил более 360 миллионов по, значит, району муниципальному Тюлячи. Я думаю, что примерно цифра в этом году будет приблизительно такая же, поэтому буквально несколько слов, что в этом году в плане, можно так сказать, нами запланировано. Это реконструкция, значит, участка, значит, дороги, которая ведет к М7 от Сауш до Шевку. Вот, далее, значит, реконструкция подъезда, значит, дороги Шатки, Большие, Меретяки и подъезд в деревне Сосновый мыс. Это уже то, что в программе. Җитәкчелек белән очрашудан файдаланып, халык үзен борчыган сорауларны биреп калырга тырышты. Теләченең 2нче номерлы Кояшкай балалар бакчасы янында машиналар кую өчен махсус урын юклыгы, Теләче эчендә юл билгеләре булдыру зарурлыгы хакында сораулар бирелде. Теләче авылында узган җыенда муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов район күләмендә башкарылган эшләр хакында әйтеп узды. Узган ел Югары Савырш авылына юл керде. Шуннан соң авыл җанланып китте. Авылда төзелешләр башланды. Туган нигезләренә күченеп кайтучыларның да артуы сөенечле хәл диде ул үзенең чыгышында. Буквально построили дороги от Трюкземзе, деревня по новым технологиям. Также в прошлом году построили дорогу Верхний Савруш, деревня, можно сказать, была на грани исчезновения. Дорога появилась на второй же день, вот, другая жизнь. Жизнь кипит, народ строится, народ живет, радуется. То же самое ТМЦ Карабаяна, маленькая деревня бесперспективная. Что там сейчас творится? Вот это главная артерия, которая обеспечивает наши населенные пункты. Поэтому
республики реализуют такие проекты. И вот каждым годом десятки, сотни деревень соединяются с дорогами. Это, я могу сказать, это спасение. Жиын барышында район мәгариф системасында, спортта ирешкән уңышларыбыз, үзәк китапхана системасында булган яңалыклар хакында да әйтелде. Илмира Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Олы Мәтәскә авылында узган халык җыенында җирлек җитәкчелеге үзләренең эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Килеп туган проблемалар хакында әйтеп үттеләр. Бу турыда тулырак Раил Рәшитов сюжетында. Олы Мәтәскә авыл җирлегендә дә авыл җыены булып узды. Җыеннарның концерт номерлары белән башланып китүе инде күркәм традициягә әйләнде. Олы Мәтәскә авыл җирлегендә ул лесной бистәсе үз эшчәннәренең боз заты юласы белән башланып китте. Олы Мәтәскә авыл җирлегендә дә байтак эшләр башкарылган. Югары Мәтәскә, Тәмте Мәтәскә, Ямбулат, Олы Мәтәскә авылларындагы юлларга таш түшәү, Олы Мәтәскә урамнарына электр энергиясын аз сарыф итә торган лампалар кую, булар барысы да үзара салым акчасына эшләнгән эшләр. Әлеге җирлектә проблемалар да юк түгел. Лесной бистәсендәге балалар бакчасы, Олы Мәтәскә урта мәктәбе биналарына капитал ремонт кирәк. Район башлыгы әлеге мәсьәләне үз җаваплылыгына алырга вәгъдә бирде. Авыл җыенына Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рәфкать Кантюковның ярдәмчесе Гүзәлия Минкина да килгән иде. Ул Олы Мәтәскә авылының яңа салынган мәчетенә газ кертү мәсьәләсе буенча ярдәм итәргә ышандырды. Олы Мәтәскә авылы җирлегендәге халык җыены оешкан төстә узды. Эшләнгән эшкә хисап ясалды, киләчәккә планнар билгеләнде. Теләче бозында янә хоккей уеннары узды. Бу юлы Теләче һәм Саба командалары хоккей уйнады. Мауыктыргач кискен уенның шаһиде безнең иҗат төркеме дә булды. Кышкы матур кичләрдә урамда хоккей уйнау үзен итә. Бу көннәрдә Теләче бозы балалар яшьләр тавышыннан шау итеп торды. Яшьләр генә түгел, спорт өлкәсендә тәҗрибә туплаган өлкән яшьтәгеләр дә хоккей уйнарга ярата. Күптән түгел Теләче бозында Саба һәм Теләче районы командалары иптәшләрчә очрашу үткәрде. Сабаның Тимерхан командасы ярышка теләп килдек. Урамда хоккей уйнау үзен итә. Мөмкинлек булганда күршеләр белән хоккей уйнарга яратабыз диләр. Мондый очрашуларга дигәндә без Теләче районы белән күптәннән очрашабыз инде. Мин үзем хоккейны күптәннән уйныйм. 90-нчы еллардан бирле уйныйбыз. Шәтке малайлары белән дә менә хәзер килгән малайлар белән очраштык, дуслар бөтенесе. Без алар белән элек-электән монда очрашайык, уйныйдык. Алар җиңәләр, без җиңәйек, шәткегә барайык. Гел очрашып тора идек инде. Ул мотор уеннар гел булып торды безнең. Бүгенге көндә менә безнең глава администрацияләр бер-берсе белән очрашып сөйләшкәннәр дә генә инде. Шакырганнар, бик әйбәт булды бу. Күңелле дип булыр дип уйлыйм инде мин. Шәткә улы хоккейче ир-егетләре белән дан тота. Бирдә олысы да, кечесе дә хоккей уйный. Сабалар белән хоккей уйнарга шәткебездән дә өлкән яшьтәге ир-егетләребез килгән иде. Мондый иптәшләрчә очрашулар бик тә кирәк диде сөйләшү барышында Илнар Җәләев та. Бу уеннар электе булалар инде, хәзер даже мин күбрәк тә була диясе килә, чөнки безнең районда гына хәзер 15 авылда хоккей коробкасы бар. Бар һәрберсе барыбер үзләре белән бергә очрашып уйныйлар. Ул күңеллерәк күпме аралашасың, шулай яхшырак дуслар, яхшырак иптәшләр табасың. Мин уйлыйм, ул иптәшләр белән эштәләрен җиңелрәк була эшләргә дип уйлыйм инде. Гел шулай, шундый ярышлар күбрәк булсын дип әйтәм әле. Монда безнең ветераннар белән 45 яшьтән улрак һәм 45 яшькә яшьрәк җегетләр белән аерым пятеркаларга бүленмибез инде. Бу тагын да шуны ике район арасында, Сава районы белән Теләче арасындагы дуслыкны мин якынлата дип уйлыйм инде. Уен 5-кә 2 сәбәп белән Сабалар файдасына төгәлләнде. Кискен мауыктыргач уенда район башлыклары да катнашты. Илмира Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, музыкаль бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Редакциябез почтасына килеп ирешкән беренче котлау хатына тукталабыз. Исәнмесез, хөрмәтле Теләче телевидениесе хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә зур уңышлар теләп, Теләче авылы якларыннан хат язабыз. Хат язуыбызның сәбәбе югары Кибәхуҗа авылында яшәүче кадерле кешебез әниебез Исмәгыйлова Махи Сәрвәр Хаҗи кызының 10 февральдә гомер бәйрәме. Газиз әниебез.
Синең гомер бәйрәмең оппак карлы, саф һавалы кышка туры килә. Шуңадыр күңелеңдә ак кардай чиста изге. Әнисең һәр чак олы җанлы, киң күңелле, юмарт, олысына да, кичесенә дә игелекле. Безнең шатлыкларыбыз өчен шатланып, кайгыларыбыз өчен борчылып яшисең. Сиңа барсы өчен дә рәхмәт әйтеп, саулык, сәламәтлек, кояштай озын гомер телибез. Гомер юлыңда борчу хәсрәт күрмичә, балаларыңның игелеген күреп, озын гомер кичерергә язсын. Киләчәктә дә тормышыңның һәр мизгеле бәхет белән үтсен. Күңел күңне болытлар капламасын. Туган иебезнең бусагасыннан борчулар атламасын. Вөҗдан күзе белән карыйсың син тормыштагы һәрбер мизгелгә, күпме изге гамәл инҗе булып, гомер юлларыңа сибелә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Әниләрнең йөрәгенең тирәнлеген аңлыйбыз без әни булгач кына. Мең тәңкәдә бер әнине алмаштырмас, кояш булып мәңге яшә әниебез, әбиебез. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың, оныкчыкларың исеменнән кызың Нурзия, кияүең Тимер Шәйх дип тәмамлана әлеге котлау хаты. Хөрмәтле туган көн иясе, без дә сезне туган көнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Бәхеткә, шатлыкка төренеп, гомер кичерергә язсын сезгә. Şeşeler bile ağarındı dime, uylaman iken qartılık turunda, Bulunda uzgen şeşekler sıman, Şıyılıdığan iken senin yanına. Şamasa uttı ömürlerdi aygırmalı özgeli gürlep yaşaysın. Bişik şırları bizge şarladı, üsterdin bizini, senin nazladı. Taralıştık biz, türlü yaklarga, biz varımızda, rahmetli sina. Gel partaymalı, seni bitezini, yürek şalasa, uttı ömürlerdi, aygırmalı, özgeli, gürlep yaşaysın. Dünyada var biten geyler, saklarga girer, bizge alarını partaymasınlar, mengige alar, erkeyler bizni, durmuşunu yemin. Partaymalı,
birge. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, музыкаль бүләк тапшыруына килеп ирешкән икенче котлау хатына тукталабыз. Хат Теләче якларына юллана. 9 февраль көнне Теләче районы Теләче авылында яшәүче кадерледән кадерле яраткан бердән-бер әниебез Ишниязова Гөлсем Мәхмүд кызының 55 яшьлек олуг юбилее. Әниебез сине кояш нурлары ак карларны, пак җаннарны җылыткан көндә якты дөньяга килгән иң улуг бәйрәмең туган көнең белән тәбрик итәбез. Кадерлебез, син безнең өчен иң изге, иң бөек, иң сөйкемлесе. Без сиңа бары тик тән сихәтлеге, бәхетләргә төренгән гомер насыйп булсын дибез. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмәсен. Без балаларың белән бергә куанычта, шатлыкта, байлыкта, муллыкта яшәүеңне телибез. Гомереңне күпме авырлыклар күтәреп уздырдың, газаплар кичердең. Сынмадың, сыгылмадың, сабырлыгың белән безне, туганнарны, дусларны сакландырдың. Сиңа әниебез чын йөрәгебездән рәхмәтләрне җиткерәбез. Көнне төнгә ялгап без балаларың дип яшәдең һәм яшисең. Без сине бик-бик яратабыз. Күп меңнә бәхет теләсәк тә бик аз булыр кебек тоела. Нинди генә изгелекләр эшләмәдең, әниебез гомер буена. Һәр чак шулай яшьлек дәрте синдә янып торсын җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар чиксез булсын язгы офыктай. Иң изге якты теләкләр белән кызларың Гөлнара, Илнар дип тәмамлана әлеге котлау хаты. Хөрмәтле туган көн иясе, без сезне туган көнегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән шақта, төрле шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш.
яшәләни безнең өчен. Бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсен. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш. Республиканский телевизионный молодежный фестиваль эстрадного искусства «Созвездие Йылдызлык-2016» объявляет об открытии нового фестивального сезона. Зональные финалы пройдут в городах: город Казань с 1 по 28 февраля, Лениногорск с 1 по 2 марта, Сарманово с 5 по 6 марта, Набережные Челны с 9 по 10 марта, Муслюмово с 12 по 13 марта, Черемшан 15-16 марта, Арск 19-20 марта, Кукмар 23-24 марта, Апастово 26-27 марта, Зеленодольск 30-31 марта. Официальный партнер фестиваля ПАО «Татнефть». Фестиваль проходит под патронажем президента Республики Татарстан Рустама Нургалеевича Миниханова. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушы урында Теләче телевидениесе хезмәткәрләре әзерләгән тапшырулар ахырына да якынлашты. Мин Илмира Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Кичләрегез хәерле, күңелле үтсен.